Исәмсіз эфирда жұмға күн яңалықлары студияда Роза Хабибуллина күздің соңғы күні ненді вақыларға бой болды алғаты бақарағыз. Шолыда Татарстанның ішіліклі партнерлары исемлі бүтін дүния форумы узды. Татар милләтен һәм ғұрыф ғадәтләріне сақлап қалу үшін ненді шаралар көрілі. Балалар үшін қорқыныш 30-ші мәктәп янында жүйеулі кешуі yok. Проблеманы нешік хәл итәргә була урынга Ләйсәнханова шықты. Шәһәрдәшләр халык контролендә алкоголь сатуда закон бозу очракларын ачыкларга булышкан. Шолылылар шул рәвешле 230 мең сумнан артык акча эшләгән. Шолыда беренче тапкыр Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре дип исемләнгән бөтен дөнья форумы узды. Әлеге чара 13-нче тапкыр үтә, моңа кадәр ул Гел Казанда узган елда Алабугада оештырылды. Шолыга бизнес вәкилләре, милли мәдәни оешма вәкилләре килде. Катнашучылар Россиянең 51 төбәгеннән 11 илдән. Форумда Рөстәм Миниханов та катнашты. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Форум алдыннан катнашучылар таныша, кочаклаша, кул биреп исәнләшә. Бер-берсен белгәнгә аз вакыт булса да, күптәнге танышлар кебек, аларны бизнес кына түгел, татар милләтен үстерү идеясы да берләштерә. Яңа дуслар, бик ошый күп кеше килә. Бизнес-форум төбәк ара сәүдә, сәяси һәм мәдәни элемтәләрне ныгыту максатыннан уздырыла. Лилия Шәйхиева биредә 2нче ел катнаша. Узган елның нәтиҗәсе зур булган. Ул Италиядә беренче тапкыр Сабан туен уздырган. Минем төп максатым эшлекле Италия белән Татарстан арасында эшлекле элемтәне киңәйтү. Бу форумга Италиядә махсус килдем, чөнки мәгълүмат алмашу өчен, кешеләр белән аралашу өчен. Сабантуй узды бу ел Италиядә беренче тапкыр Болонья шәһәрендә аэродромда булды. Бер 200 кеше җыйганлыктыр. Форумда быел шалалыларга Мәскәүдә Сабан туен уздырырга булышучы продюсерлык үзәге дә катнаша. Безнең Ренат Ибрагимов продюсерлык центры, мин анда продюсер һәм без төрле чаралар ясыйбыз. Концертлар, театрлар, фестивальләр һәм 2008 елда без Мәскәү Сабан туен ясап, анда Шалы белән бергә эшләдек. Эшмәкәрләр татар телен үстерүдә Татарстанга мәхәббәт тәрбияләүдә төрле ысуллар куллана. Мисал өчен Мордовиядә Акбарс дип аталган көнбагыш җитештерәләр. Дубай кунакханәсенә Казан дип исем кушканнар. Башкаларда Җәлил, Тукай кебек бөек исемнәрне продукция җитештергәндә кулланырга тырышалар. Сез инде эшсез йөри торган кешеләр түгел, һәммәгезнең ниндидер бизнесы бар, нәрсәдер эшлисез, шөгыльләнәсез, акча эшлисез. Шул вакытта менә җаныгыз, күңелегез милләткә, гореф-гадәтләребезне сакларга, киләчәктә дә киләчәк буыннар шушы без алып барган эшне киләчәктә барлар дип ышанып, шулай бергә эшлибез. Докладчыларның берсе татар бизнесын үстерү фондын булдырырга кирәк дигән тәкъдим белән чыкты. Форум азагында Рөстәм Минниханов татар мәдәниятен үстерүгә өлеш керткән эшмәкәрләрне бүләкләде. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Ярбуе микрорайонында яшәүчеләр 30-нчы мәктәп янында җәяүле кичү булдыруны сорый. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, проблеманы хәл итүне сузарга ярамый. Исегезгә төшерәм, бер атна элек 37-нче комплекста мәктәп янында машина укучы баланы бәрдерде. Кичү булса, юл транспорт һәлакәтен булдырмый калып булыр иде, ди шәһәрдәшләр. Урыннан Ләйсәнханова сюжеты. Илдар Маннанов урамында хәрәкәт һәр вакыт көчле. Бирдә машиналар да күп йөри, балалар да. 2016 елда ачылган мәктәптә бүген 1500-дән артык бала укый. Белем алу 2 сменада оештырылган. Мәктәп янында җәяүле кичү булмау хәлне катлауландыра. Кирәктер инде балалар җөреп торгачтан. Олылар өчен дә куркыныч, монда бит инде яшьләр генә түгел, олы яшьтәге кешеләр дә яши. Пешеходный переход булса, без бик тә шат булыр идек. Машиналар тиз йөри, балалар бик күп. Мәктәп 2 сменада эшли, шуңа күрә инде кич белән дә балалар юлына чыгалар. Нәкъ бер атна элек шушы урында 1нче класста укучы баланы бәрдерделәр. Бәхеткә бала ул вакытта җиңелчә генә имгәнүләр ала. Мәктәп директоры урынбасары әйтүенчә, бу урында җәяүле кичү булдыру мәсьәләсен кичекмәстән хәл итү кирәк. Администрация школы тоже со своей стороны обращалась к депутату нашего района, это Аминов Ильдар Флоритович. Также у нас было родительское собрание с приглашением представителей ГИБДД. Необходимо обращение родителей в депутатский корпус вот с этой проблемой, которая назрела. К
К сожалению, мы не знаем, родители, как обращались, не обращались в депутатский корпус. Вот этот процесс мы не можем отследить. Biz o'z shiratımızda deputat Ildar Filaretulu Aminov ismini rasmiy xat yo'lladik. Bir oy içinde javob kutamiz. Endi yo'l harakati eminligi davlat inspeksiyasi maktabni qo'llanuvga topshirganda o'q jiyovli kishuv buldiruv taqdimi bilan chiqqan bo'lgan. Tik yo'lda trotuarlar bo'lmau sababli o'l shaqda yo'l belgilari qo'yuv bilan cheklanganlar. Yaqin orada yo'hidi jiyovli kishuv kerakligi to'rinda taqdim bilan yana shigarga jiyina. Esenxanova, Lenar Sultanov, Yangiliklar. Шолы ТВ редакциясына мөрәҗәгать иткәннән соң 46-нчы комплекста яшәүчеләрнең проблемасы хәл ителгән. Исегезгә төшерәм, ноябрь уртасында 46-06 йорты каршында киоск урнаштырылган иде. Шәһәрдәшләр яңа бина барлыкка килүенә каршы чыкты. Урында булай да сәүдә үзәкләре күп. Үй каршындагы территориясендә балалар һәм спорт мәйданчыкларын булдырырга теләгәннәр. Нәтиҗәдә әлеге объектның законсыз урнаштырылганы ачыкланды. Бик зур рәхмәт Чаллы ТВга. Безгә булышкан өчен. Безнең өй каршысына 4606 каршысына бер киоск китереп куйган иделәр, урнаштырган иделәр. Без Чаллы ТВга шалтыраткач, алар бик тиз килеп җиттеләр. Сүзе чыкты шушы көнне, и алар икенче көнне шушы киоскны алдылар. Республиканың хакимият йортында алкоголь һәм спиртлы продукция сату өлкәсендәге ситуацияны контрольдә тоту советы утырышы узды. Татарстанда закон бозу очраклары буенча Казан, Чаллы һәм Түбән Кама лидерлар рәтендә. Узып баручы ел нәтиҗәләре буенча Чаллыда 500-гә якын закон бозу очрагы теркәлгән. Мондый рейдларны инспекторлар атнасына берничә тапкыр үткәрә. Төп закон бозу очрагы сыраны кичке 10-нан соң яки иртәнге 10-га кадәр сату. 21 ноября 2018 года, время 8:29. Лицензиясыз сәүдә итү тукталышларда урнашкан кибетләрдә спиртлы эчемлекләр сатуда еш очрый. Белгечләр аңлатуынча, закон бозу очракларын ачыкларга шәһәрдәшләр үзләре ярдәм итә. Сотрудники Набережно-Челнинского территориального органа госалкогольинспекции выходят на осуществление контрольных мероприятий в основном на основании поступивших обращений. Государственная информационная система «Народный контроль» продолжает работать. За 10 месяцев поступило очень много обращений по городу Набережной Челны, их 536. Из отработанных почти 500 заявок подтвердилось 178, или 36% от всех поступивших заявлений. Шу рәвешле шәһәрдәшләр 235 мең сум акча эшләгән контроль чаралар ярдәмендә 29-нчы комплекстагы киоскны сүтүгә ирешкәннәр. Бирегә инспекторлар 8 тапкыр килгән булган инде. Гүзәл Габдуллина, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Спидка каршы көрәш декадасы кысаларында республикада профилактик чаралар, семинарлар уза, шулай ук экспресс-тест туту мөмкинлеге булдырыла. ВИЧ-инфекциядан ничек сакланырга, бу сорауга җавап бирү максатында Казан федераль университеты студентлары өчен видеолектория оештырылдылар. Аудиторияда 100-га якын студент республика спид үзәге белгеченең бурычы студентларга ВИЧ инфекциясы проблемасының кискен торуын җиткерү. Лекция инфекция туралы юллары, саклану чаралары, сәламәтлекне саклау кирәклеге турында. Должны как можно чаще проводить такие мероприятия, чтобы молодежь знала, что такое ВИЧ, что такое СПИД. Я проходил ВИЧ-тестирование бесплатное и собираюсь в дальнейшем еще периодически посещать. Видеолекторий белән бер рәттән КФУ студентлары ВИЧ инфекцияга экспресс-тест үтәчәк. Бу иммунитетны бетерә торган куркыныч инфекция. Профилактикага зур игътибар, авыру таралуга каршы чара булып тора. Сейчас мы стараемся затронуть и профессиональные коллективы, потому что есть такая тенденция, что заражение ВИЧ-инфекцией становится все более массовым и распространенным, и люди уже в возрасте, то есть работающие люди, не только молодежь, тоже подвержены инфицированию. Бүгенге Татарстанда ВИЧ инфекциялы 13 мең кеше исәптә тора. Табиблар безнең төбәктә хәл тотрыклы булуына билгели. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән сау булашам, алдагы елларыгыз файдалы үтсен. С 7 декабря во Дворце культуры КамАЗ состоится грандиозный концерт государственного ансамбля песни и танца Республики Татарстан. Билеты в кассе ДК КамАЗ. Категория 0+. Пап, что с тобой? Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.